Аларның әле күбесендә үз стиле барлыкка килгән дип әйтеп булмый, ләкин эзләнү бит кирәк. Эзләнгәч, әлбәттә, һәрбер кешенең менә шушы тайпылышлар, омтылышлар, алар ниндидер бер үзләре калыпка керер дип уйлыйм мин. Һәм әлбәттә, минем үземнең шәхсән фикерем, әлбәттә, иң беренче ул безнең милли йөзебез булырга тиеш, моң калырга тиеш. Һәм бу конкурслар үзләренә ниндидер көндәшлек алмаслар дигән фикер бар, чөнки һәрберсенең үз тамашачысы. Нигәр бурчинега жюрида бердә яшь кеше юк, анда инде яшь кеше Илфар Кәримов, как будто аудитория менә шул кешедән тора, беренчедән. Әгәр дә яшьләр өчен булса иде, хотя бер яшь кеше булса иде анда. Белмим, сәйрә белмим, өчен чыкты Фирдус Кахиров, бәтә биматур җырчы, ләкин аның җыры күбеннән ул Пахмутован инде калька абсолютно, Ленин партия комсомолка ягында сизелә. Без, минем кеше карадым, алар барысы шул турыда уйлады. Һәм барысына тугызлы куйды. Тугызлы куйды бу җырга. Хотя аның берендә оригиналлыгы юк, дөрес әйткәндә. Лабораториясе икән ул. Димәк, монда композиторларга да белем бирергә кирәк. Алар профи булсалар да, шагыйрьләргә дә, җырчыларга да гомумән, чөнки җыр ул бөтенләй башка һәм Резида Ахирова әйткәнчә, алар консерваториядә укыганда алар җырлар язмадылар. Димәк, аларга өйрәтмәделәр. Әйме, юк безнең җыр кафедрасы. Әйме, минем әйтүемчә, әгәр дә кеше самолет йөртә икән, аны машинага утыртмыйлар бит әле бит. То есть, нигдер тәҗрибә булырга тиеш, әйме, һәм гомумән тагын нәрсә сораулар тудыра. Яхин традициялары, Садыкова, Садрица, Музафаров һәм башкалар, кая монда эзләнүләр 90-нчы елда булган эзләнүләргә, кайбер без кайчан мөнәҗәмәтләргә игътибар бирдек, әйме, электрон инструментлар ниндидер тавышлар керткән идек, әйме, шундай берләр, гомумән. Мин татар классикасын шуңа яратам, ул эзләнүдә иде һәм ничектер алга бара иде. Бу ничектер менә бу теге диагноз кебек. Менә бездә шундый байлык бар дип инде. Без менә традициядә, без торабыз үзебезнең теге зур каһарманнарыбызда. Кая синең риск, кая синең менә талпыну, син бит яшь әле. Мин урыс көеннән башка бер нәрсә дә ишетмәсем дисәм, бәлки дөрес булмасын, әз генә татар рухы булган берничә генә әйбер булып алды. Бу җырга чувашча да җырлап була бу көйгә, марийча да, русча да, японча да. Мин әйтер идем, моны татар җырыннан читләшеп аны бетерүгә таба барабыз дип. Менә Фирдус Кахиров җырлады да. Менә мин анда ишеттем. Моңымда ишеттем мин аның. Вот. Ул җырның истәлеген ачып бирде, күбесе нәрсә турында җырлаганнарын да белмиләр. Сүзләр бик озын. Гел җыр тексты булмаган сүзләр күп. Алар ардыралар. Әйтерсең лә
бүттінісі бір түрлі жыр жырлай. Менә шул бик ішіне пұшарға. Ақылға сыймай тұрған бір біз яшьләр үшін деп. Яшьләр үшін аларның балалары нәрсе жырларға тиеш болып шығасың оннан соң. Ниш, алар бүгінгі күнде шушылы жырлы екен, ол алардың балалары бүтінне татарлықтан кете деген сөз бейт. Біздің музыкамыз жоғала деген сөз бейт бұл. Мене бұл иншек деп аталайында біздің жыр ижат лабораториясы деп аталайында мен бір неде жаңалықта көрмедім, например. Біздің бүгінгі күнде енді композиторларымызда бармақ біліңіне сонарлық, чүнки біздің үлкен композиторларымыз шын-шыннап милли рухта ижат етірген композиторларымыз бір-бір артлы кетіп барды. Бик үлкенлері уже язмайлар қазір. Олар онына қазір келді яңалар. Композиторлар малар, үзішченлер малар, мен Резиден Ахияровдан башқа, таң нишедерден башқа білмеймін даларыны. Шуңа көре бұл ішке бик сақланып қына тұтынырға керек. Егер де біз татар, өзіміздің жырымызды өзіміз қадірлеп, жиын, тұзға язбаған нәрсеге шулай еттіріп отырсақ, бір абақ шықырып. Біздің бір нәрсеміз де қалмай. Әллікүй де қалмай, сандуғаш да қалмай, қара орманлар да қалмай, оны тыңлау кіші де қалмай. Біз зәуіқні зрителінің, тамашашының ескеткеш рәуіште түшірдік. Міне мыңа қызығы, анар міне мыңар. Міне бүттіні шында. Бик көп кіші бұл композиторларны, поэтларны, жыршыларны білмейді. Бұл проектқа қарап, бұл проектта қатнашып, бик көп тамашашы бізні біле, бізні қазір яратырға да мүмкін енді, біздің ижатыбызны, біздің фикірлерімізні, екінші түрлі стильлерімізні де білерге мүмкін. Мында енді бұл проектта біздің композиторлар, олар профессионал, оқыған композиторлар, шуңа көре енді жырлар, біздің мен ишіткен жырлар бик іштәліклі, бик матур. Бик кереклі, бик әһәмиятлі проект. Мындай проектлар көбірек болсын иде. Біздің сәнғатыбыз бик сусаған мындай проектларға.